Ватанны саклаучылар көне балаларда патриотизм, сугышчыларга хөрмәт, ватаныбызның иң яхшы традицияләренә карата бер-береңне хөрмәт итү хисе тәрбияли. Бу өчен ир-атлар кыю, җитез, ышанычлы, шулай ук ватанны саклаучылар булып үсәчәк малайлар бәйрәме. Бәйрәм алдыннан 22 февраль көнне Югары Эркәйнең Каенкай балалар бакчасында өлкән төркемдә тәрбияләнүче балалар белән әлеге бәйрәмгә багышланган чара узды. Җыр, шигъри юллар һәм биюләр белән үрләп барган чарада балалар виртуаль солдат биргән биремнәрне дә үтәделәр. Мы с вами отправляемся в полет на военном самолете. Нужно повторять за самолетом все движения. Аннан соң балалар якын кешеләренә багышланган шигъри юллар сөйләделәр. Папин праздник, главный праздник всех мальчишек и мужчин. И поздравить пап любимых мы сегодня так спешим. Собрались мы сегодня вместе, чтобы отметить праздник мужчин. Смелым, умным, отважным и добрым. Вот таким видеть вас мы хотим. С мамой мы поздравим вместе папу с днем армейского счастья. Ведь защитник он у нас каждый день и каждый час. Папа мой защитник смелый, сильный, добрый и умелый. Папа, поздравляю я с 23 февраля. Ты герой мой и всегда буду я любить тебя. Ватаныбызны саклаучылар безнең солдатлар, офицерлар, очучылар һәм диңгезчеләр. Безнең малайлар аларга ошарга, көчле, батыр һәм игелекле булырга телиләр. Безнең бурыч балаларда патриотизм һәм үз ватаныңа, гореф-гадәтләренә мәхәббәт тәрбияләү, тәрбияче Зарима Мусина. Чарага музыкаль яктан бизәлеш өчен балалар бакчасының музыкаль җитәкчесе Айсылу Салиева күп көч салган. Бәйрәм узды, тик бер генә теләк: күкләр аяз, имин булсын. Бәхеткә төренеп яшәргә дип туган газиз балаларыбыз кан куйгыч сугышлар күрмәсен. Тарихта булганы хәтердә булсын, үткәндә калсын.